Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева. Исәнмесез? Объекты 85%-ка әзер полилингваль гимназия төзелеше дәвам итә. Эш барышы белән шәһәр мэры танышты. Маршрутлар үзгәрә, Чаллыда берничә борылышларны ябалар. Су алтын белән бер. Нектар бакчачылык ширкәте бакчачылары су белән тәэмин итүдәге өзеклекләрдән зарлана. Статистика күз салсак, Татарстанда яшәүче 38 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 16 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 1 июльгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 22474 очрагы билгеле. Аларның 20216-сы терелгән, 34-те узган тәүлектә. Шәһәр хакимияте 5-нче шәһәр хастаханәсенең яңа бинасы барлыкка киләчәк участокны билгеләде. Медицина учреждениесе Чулман проспектында полилингваль мәктәптән ерак түгел булган урында төзеләчәк. Бу хакта Чаллы мэры Наил Мәхдиев хәбәр итте. Финансы чаралары 2022 елда бүленеп бирелергә тиеш. Президентом даны соответствующие поручения. В 2022 году, это через полгода, будут выделены финансовые ресурсы на проектирование нового здания 5-й горбольницы. А на какую сумму? Сумма пока ориентировочна в районе 70 миллионов рублей. 59-нчы санлы полилингваль гимназия төзелеше дәвам итә. Хәзерге вакытта объекты 85%-ка әзер. Исегезгә төшерәбез, адамнар мәктәбе төзелешенә 1 миллиард 379 миллион сум акча бүлеп бирелгән иде. Эшләрнең барышы белән журналистлар белән бергә шәһәр мэры Наил Мәхдиев танышты. Адамдар полилингваль мәктәбе 1 сентябрьдә 1 тапкыр ишекләрен ачачак. Заманча уку йортына эләгергә теләүчеләр аз түгел, 1000-нән артык гаилә һәм бу сон артыр дип көтелә. Гимназиядә 2-нче сыйныфтан 7-нче сыйныфка кадәр балалар җыю игълан ителде. Согласно этих заявок пригласили пройти, выполнить олимпиадные задания. После выполнения олимпиадного задания кто-то прошел, кто-то не прошел. Приглашаем родителей на собеседование, объясняем родителям, какое будет обучение. Значит, ряд предметов будет на русском, ряд на татарском, английском и так далее, чтобы они знали, в каких классах как будет преподаваться. Һәр параллельдә 24 укучы белән 5 класс булыр дип планлаштырыла. Кабул итү нәтиҗәләре якын көннәрдә билгеле булачак. Шул ук вакытта педагоглар туплау дәвам итә. Укытучылар шулай ук конкурс нигезендә алына. Это для каких классов? Это начальный класс. Начальный класс? Объектта эшләр 85%-ка башкарылган, электр, су белән тәэмин итү һәм канализация системалары урнаштырылган, вентиляция ясалган. Хәзер төзүчеләр тышкы инженерлык челтәрләре белән шөгыльләнә, җиһазлар куя, ашханәдә һәм бассейн бинасында җиһазлар урнаштыралар. Архитектуры современного молодого города будет украшением. Сам фасад, внутреннее содержание. Поэтому понравилось очень. Во-первых, душу вкладывают строители, честь и хвала им. Архитекторы молодцы. Чаллыда адамнар комплексы структурасына керәчәк следопыт лагерендә дә эш алып барыла. Хәзерге вакытта проект алды эшләре бара. Лилия Гатина, Айдар Мусина, яңалыклар. Машина йөртүчеләргә маршрутны үзгәртергә туры киләчәк. Чаллыда борылышларны ябалары, юллардагы үзгәрешләр Хәсән Туфан проспектына һәм машина төзелеше урамнарына кагыла. Мондый карар нәрсә белән бәйле? Хәбәрчебез Лилия Гатина ачыклады. Хәсән Туфанга борылыш юл хәзерге вакытта юл бетон блоклар белән ябылган. ЮХИДИ хезмәткәрләре белдергәнчә, моның сәбәбе юл транспорт һәлакәтләре күп булган урыннарны бетерү. На данном участке дороги по итогам прошлого года было зарегистрировано 4 дорожно-транспортных происшествий, в которых ранения различной степени тяжести получили 4 человека. В целях ликвидации очага аварийности разворот на данном участке дороги было решено демонтировать. Әмма машина йөртүчеләрне мондый карар сөендерми. Шәһәрдәшләрнең сүзләренә караганда, хәзер аларга борылышка кадәр барып җитү өчен күбрәк бензин һәм вакыт сарыф итәргә туры киләчәк. Якындагы борылыш Чулман проспекты янында урнашкан. Это очень неудобно спускаться туда вниз, 2 пешеходки туда, 2 пешеходки обратно. Ну и разворот узкий там внизу, вообще неудобно. Да, бились, но не часто. Может, как-то нужно это лежачее поставить или еще что-то, ну как-то усовершенствовать, но, например, не закрывать. Сделал день поближе тогда, альтернативу искать. Нужно делать для людей, а у нас для людей, к сожалению, не делается.
Хасан Туфан проспекты белән киселешкән ерак түгел урынашкан машина төзелеше урамында борылыш шулай ук юл транспорт хәрәкәтләре күп булган урыннар исемлегенә керә. Әсегезгә төшерәбез, 1 ел элек бирдә 2 җиңел автомобиль бәрелешкән иде. Авария нәтиҗәсендә машина йөртүченең берсе һәлак булды, икенчесе хастаханәгә озатылды. Хәзерге вакытта шулда юл транспорт хәрәкәтләре күп була торган урыннарда куркынычсызлыкны тәэмин итү буенча эшләр дәвам итә. Куркыныч борылышларны бетерү белән генә эшләр тәмамланмый. Шәһәрдә шулай ук җәяүлеләр кичү урыннарында өстәмә яктырту, тавыш полосалары һәм юл билгеләре куелды. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Су алтынга тең урамда түзеп булмаслык эссе көйдергече кояш кешеләрдә дә уңышны да кызганмый ди Нектар ширкәте бакчачылары. Алар ширкәтнең су бирү эшеннән канәгать түгел, су белән тәэмин итүдә даими рәвештә өзлеклекләр үтәләргә су сибеп булмый ди алар. Бакчачылар белән Розалия Фәхреддинова очрашты. Нектар бакчачылык ширкәте Тукай районында Шолдан 10 километр ераклыкта урнашкан. Территорияда 3 насос урнаштырылган, трубаларның гомуми узынлыгы 30 километрга якын. Су бирү процессы җайга салынган, әмма ул барлык бакчачыларга да җитми дип дәгъва белдерә бакчачылар. Здесь она вроде еще течет более-менее нормально, а с этой стороны, вот, допустим, дня 2 назад, буквально позавчера, эта сторона улицы, вот эти все дома были вообще без воды, даже капелька не капала. И нижняя улица тоже была вся без воды. То есть у нас вот проблема с напором. Урамда кызу һәм проблема түтәлләргә сибү генә түгел, янгын чыгу калган очракта сүндергә су юк ди борчыла бакчачылар. Деревья, они загорятся, как сухая трава. Не успеешь, а воды нет и все. Начиная с 15:00 и до 8-9:00, до 21:00 не хватает воды. Воду нам дает Челный водоканал. Значит, там определенное давление. Если до 3 килограмм, мы еще более-менее своими насосами воду гоним по обществу. Все Челный водоканал никогда. У нас 3 насоса работают, все в порядке. Но не хватает все равно, жара такая стоит, потому что большая. Су бирүдә проблема юк, барлык килешү йөкләмәләре тулы күләмдә үтәлә дип аңлатылар Челный водоканалда. Объем подаваемой воды не снижался. Другое дело, что в эти аномально жаркие дни потребление воды садоводами увеличилось в 2 раза. Соответственно, на каких-то участках давление в трубах упало. Такова объективная реальность. Бакчачылар һава температурасының түбәнәюе белән бу проблема хәл ителер дип өметләнә. Синоптиклар фаразларына караганда Татарстан территориясендә һава торышы бу атна уртасыннан үзгәрә башлаячак. Яшенле яңгырлар көтелә. Лилия Гатина, Розалия Фәхреддинова, Айдар Мусин, яңалыклар. Энергетик бакчачылык ширкәтендә янгын вакытында ире һәм 12 яшьлек кызы һәлак булган гаиләгә финанс ярдәм кирәк. Исегезгә төшерәбез. Коточкыч фаҗига 29 июнь көнне төнлә булды. Янгын вакытында 37 яшьлек Ират һәм 12 яшьлек кызы һәлак була. Бер бала котылып кала, 7 яшьлек кыз 15%лык пешү җәрәхәтләре белән Кама балалар медицина үзәгенә озатылды. Хәзерге вакытта барлык кирәкле дәвалау диагностика чаралары үткәрелә. Чаллы табиблары Казан шәһәре белгечләре белән бергә эшлиләр. Произошло самое страшное в моей жизни. В огне потеряла свою старшенькую дочь, любимого мужа. Младшая успела спастись, выбежав сама из горящего дома. Говорит, папочка ее спас. А сам вернулся спасать старшую и остался с ней. Младшая лежит в ожоговом центре с 3-й степенью ожогов. Предстоит поездка в Казань для пересадки кожи. Ярдәм итәргә теләүчеләр өчен реквизитны сез үз экраннарыгызда күрәсез. Банк картасы телефонга бәйле. Барлык сорауларны да шул ук номер буенча ачыклап була. Мин сезнең исегезгә төшерәм. Россиядә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Прививканы ясатып кына без үзебезне һәм якыннарыбызны саклап, коронавирустан туктата алачакбыз. Бүгенгә шулар иде. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Үзегезне саклагыз. Школа Сахаджа-йоги приглашает на бесплатные занятия. Пробуждение духовной энергии кундалини, диагностика и балансирование своих энергетических центров, обучение медитации. Новый город, 1222А. Дом восточной еды «Кинза». На удивление приятные цены, большая и удобная парковка, отсутствие вечерней наценки, живая музыка и зажигательные дискотеки. Мы ждем вас. В иностранную компанию требуются операторы, обработчики, комплектовщик. Работа сменная. Зарплата от 35 тысяч рублей.